Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Иске зәйбистәсенең бәгыявление ширкәү янында гыйбадәт кылу кашы изгеләндерелде. Аны көскене җирле халык гыйбадәтхана территориясен тәртипкә китергәндә урнаштырды. Кашны изгеләндерү юласын Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий башкарды. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Бу вакыйганы бәгыявление Господня ширкәүе 100 елдан артык көтте. Бүгенге көндә аны торгызу эшләре бара. Тарихка күз салсак, аны 1881 елда храмга килүчеләр җыйган акчага төзиләр. 17 ел революциясеннән соң гыйбадәтханә җимерелә. Биредә совет елларында кинотеатр ачыла, аннары пыяла савытларны кабул итү пункты барлыкка килә. Хәзер интерьер тулысынча югалган, кыңгырау манарасы җимерелгән, диварлар гына сакланган. Гыйбадәт кылу кашын изгеләндерү тантанасына иске зәйдә яшәүчеләр җыелды. Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий шулай ук Крестовоздвиженский ширкәвендә хәрбиләрнең иминлеге һәм тынычлык теләп иман укыды. Шулай ук Әлмәт епархиясендә актив зәйлеләргә рәхмәт хатлары тапшырылды. Адилә Барханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.